Bizde bugün konakta popüler jırşı Linar Yaşin ol üzün şu ayda aytırga bizden soradı. Aytırga biz mecbur dostlar. Linar indi yanılıklarga kelgende sen elleriniz yok dedin şulay bit şuna göre Baltaş'ta inçe haller degan soragına biresi kalasın. Baltaş'ta rahat tыныш. Менә монда киләмдә Казанга нервлана башлыйм, ничек яшисездер. Ничөнки үтеп китеп булмый, артка барып булмый. Тегендә машина, монда машина, алда машина, артта машина. Кай барыр? Стоянкадан шығып кетерге деген кеңеш бересі келе. Нәрсә бик каты мине напрягайды. Әйдәгез, шундый сорау бирәсең килә, Ленар. Шулай бит, менә үзең сизгәнсеңдер, менә син килә дигәч, безнең Instagram битендә күп кенә кеше Отписаться кемдер тыңламыйм диде, кемдер рәхмәт белдерде, рәхмәт алдан әйтеп куйганыгыз өчен шул вакытта радионы сүндереп куярмын диде. Гомумән шундый тискәре комментарийларга син ничек карыйсың? Нәрсә? Булат, аңлат әле, карышын, мен нервлана башладым. Нашар комментарийларга, я тискәре дигәнне белмәле. Негатив комментарийларга ничек карыйсың син? Нишләтим инде? Кешегә нәрсәдер беләндер не повезло тормышта. Минем ни гаебем бар монда. Аларның Аларның әшәке булганнарына шундый нәрсәдер булганнарына минем ни гаебем бар. Һәм шулай ук безгә бик күп кенә шундый тискәре комментарийлар килә башлады. Һәм шуларның иң шәпләрен без сайлап алдык. 5 иң шәп комментарий һәм сиңа шундый рубрика тәкъдим итәбез килә. Тискәре комментарийлар дип атала. Менә сиңа битнәйдә үзебез биреп торбыз, үзебез укырбыз. Димәк, беренчесенә сиңа шуңа үзеңнең комментарийны бирергә кирәк, ярыймы? Только мин зак уйлый тораңчы. Заклап уйламыйча гына. Димәк, киттек. Уф, һаман кызлар белән фото куясың. Ул кызларны фотошопта ясыйсыңдыр әле. Сиңа кем карасын соң? Альберт 18 яшь. Нәрсә дип әйтәсең бу Альберт дигән егеткә? Фотошопта ясамыйм, башка җирдә ясыйм. Кызларны башка җирдә ясыйм. Башка җирдә ясыйм дигән вакытта селкенеп утырма лезин каршын, ярыймы? Әйдә, икенче комментарий. Так, алдагы комментарий. Энем, кашан җырлаудан туктыйсың? Ничә сум түлисе бар? Авыл белән җыелабыз, синең аркада авылда тавыклар күкәй салмый дигән. Мөхтәр әфәнде 68 яшь. Ясарга кирәк. Сасындар өчен күкәй. Минем ни гаебем бар? Тавыклар күкәй салсын өчен Мөхтәр әфәнде ясарга кирәк. Монда Ленар яшен гаепле түгел. Дәвам итәбез. Синдә генә мәши булган төсле чисти кылана шуның белән. Кыз тап үзеңә шуның белән кыланырсың. Люда 16 яшь. Кыстырны димме нәрсә дип? Кыз тап. Кыстыр түгел, ничә һаман сайын әллә инде әйберләр турында уйлыйсың син. Кыз тап. Найди девушку. Девушку найди. Балташ егете. Cherchez la femme. Французча. Кыз тап. Хатта тасыргында битерсең. Җавап бирер, бераз гына көтик. Людага нәрсә дип әйтер? Люда язган моны. Люда ясын директка. 16 яшь онытма ди. Юк, язмасын тегдә. Бетем, ярый. Комментарий. Люда язма. 17 яшь тулгач ясын комментарий. 18 яшь тулгач. Так, хәзер дәвам итеп менә монда әйтте. Менә монда безгә комментарий килде. Ленар, син туйлар алып барасыңмы? Иләнәсе килми. Кәләшкә син безнең туйны алып бара дисәң, бәлки кире уйлар. Вадим, 37 яшь. Давай өйләндерәбез Вадим сине. Яз директка. Яз директка. Туйлар алып барасыңмы син? Күбрәк мин җырчы буларак, исполнитель буларак барам әйе. Ну, Бөтәгә туй ахырында кеше кайтып китмәгән вакытта сине чыгаралар да. Вадимга булышырга кирәк бит инде. Ярар, бик әйбәт. Һәм тагын берсе. Ленар, теге көнне хәзер акча алып чыгам, бирәм дип кирип киткән идең, алып чыкмадың. Ятсыз дип язган таксист Рәис 43 яшь. Булдымы андый хәл? Мин Ленар түгел диген. Мин гомумән андый кеше түгел. Нинди? Таксига утырып йөри торганмы? Юк. Мине бу тыйсыз кем белә? Алай бирми тора, имин гомумән бер кашам әҗәткә акча алган юк, беренчедән, икенчедән алай йөри торган кеше түгел. Шундый ук, менә шундый ук сүз. Ленар тәкенне хәзер акча алып чыгып бирәм дип кирип киткән идең, алып чыкмадың, уятсыз, юл кырында торучы Сәрбиназ дигән. Ансы нәрсә? Кем? Юл кырында торучы. Эсэс Сәрбиназ. Дус
Достар, менә шундый күңелле ноктада, күңелле нотада дөресрәге без нокта куйык шушы рубрикага. Һәм бераз гына сезне ял иттереп алыр өчен җыр Алмас тыңлатып сен алабыз. нәрсәсең ул Сәрбиназ? Ә? Хәзер әйтәм. Сәрбиназ нәрсәсең? Шундый исем бар, Сәрбиназ дигән.